Исәнмесез, эфирда Татарстанның көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резидә Шамсуллина. Бүгенге программада мошенникларга 300 миллион сум акча тапшырганнар. Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлеге 2024 елга йомгак ясады. Татарстанда хәрбиләргә мылтык һәм сугыш кирәк яракларын тапшыр акциясе старт ала. Эмин Күк өчен Хәйрия фонды Росгвардия белән берлектә аны махсус хәрби операциядәгеләргә ярдәм йөзеннән үткәрә. Дәвалануга күп еллар сарыф иткәнче вакытында флюорография узу яхшырак. Әлмәт туберкулезга каршы диспансеры табиблары бу авыруның нәрсәсе белән куркыныч булуы турында сөйләделәр. Мошенникларга 300 миллион сум акча тапшырганнар. Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлеге 2024 елга йомгак ясады. Полиция полковниги журналистлар белән бәлик булмаганнар арасында җинаятьчелек проблемасы турында фикер алышты. Шулай ук мошенникларга банк карталарын сатучыларга нинди чаралар күрелүе хакында сөйләде. Ауыр җинаятләр саны кимеде, аның каравы социаль мошенниклык артты. Монда Әлмәт районы Татарстан буенча 3нче урында дип хәбәр итте матбугат конференциясендә полиция полковниги Алим Атакулов. Это практически мошенничество, это у нас люди. Мошенниклыкның 50% диярлек инвестициялар белән бәйле, һәм калган өлеше бу социаль мошенниклык, контактлы мошенниклык дип атала. Наркотиклар белән бәйле җинаятләр дә позицияләрен югалтмый. Узган ел эчендә полиция монда 142 очракны ачыклаган, шуларның 54-е сату фактлары буенча. Шул исәптән закладчиклар тарафыннан башкарылганнары да. Кызганыч, ләкин тотылган курьерларның статистикасын балалар да тулыландырды. Опять два несовершеннолетних сбытчика. Тагын 2 бәлик булмаган сатучы, ягъни яшьләр тиз акча эшләргә тели, һәм бу гамәлләр катгый җәза белән тәмамлана. Яшүсмерләр арасында тагын бер законсыз акча эшләү усулы мошенникларга банк карталарын сату. Это наши несовершеннолетние. Безнең бәлик булмаганнар банк картлары рәсмиләштерәләр, аларны билгеле бер хакка саталар. Кагыйдә буларак анда 3-5 мең төрле банкларда рәсмиләштерәләр һәм бу карталарны мошенниклар файдалана. Әгәр мошенниклар сезнең картага акча күчергән булсалар, гражданлык тәртибендә дәгъва бирелә һәм сез картаның хуҗасы буларак зыян күрүчеләргә зыянны каплыйсыз. Полиция башлыгы сүзләренчә, закон бузарга карар кылган балаларның күп өлеше эмин булмаган гаиләләрдән. Безнең район буенча җинаятьчелекнең гомуми күрсәткечләре 0,6%-ка кимегән, авыр һәм аеруча авыр категориялар 22%-ка кимеде. Ә менә кибетләрдә урлау күрсәткече соңгы 5 елда динамик рәвештә үсә. Әгәр 2018 елда алар якынча 50 булса, соңгы елда инде 306-га җиткән. Әлеге җинаятләр буенча Әлмәт районы, Яшел Үзән һәм Түбән Кама районнарын узды. Дәвалануга күп еллар сарыф иткәнче вакытында флюорография узу яхшырак. Әлмәт туберкулезга каршы диспансеры табиблары бу авыруның нәрсәсе белән куркыныч булуы һәм ешрак кем инфекция таратучылар рәтенә керүе турында сөйләделәр. Ютел кискентән авырлыгын югалту һәм чамадан тыш тирләү туберкулез билгеләре булырга мөмкин. Узган ел бу авыруның динамикасы беренче тапкыр ачыкланган очраклар арасында 23-кә кимегән. Әмма диспансер табиблары шәһәрдә соры зоналар дип аталган проблема барлыгын билгеләп үттеләр. Несмотря на такие положительные динамики, у нас остается проблема по неохваченным серым зонам. Мондай уңай динамикага карамастан бездә соры зоналар буенча проблема кала. Алар флюорографик тикшерү узмаган һәм медицина учреждениесына 2 ел һәм аннан да күбрәк мөрәҗәгать итмәгән кешеләр. Кызганычка каршы статистика күрсәткәнчә, 2024 елда туберкулез белән авыручы кешеләрнең төп өлеше нәкъ менә шушы кешеләр булган. Рашат Хафизов сүзләренчә, соры зонада әлмәтләрнең күпчелеге 18 яшьтән 60 яшькә кадәрге эшләүче кешеләр, шулай ук пенсионерлар. Күбесе туберкулезны әхлаксыз кешеләр авыруы гына дип санап ялгышалар. То есть наркоманы, алкоголики. Беренче тапкыр ачыкланган кешеләрнең 50% очрагы рәсми рәвештә эшләгән кешеләр. Кызганычка каршы, әлеге инфекцияны таратучылар эшләүче яшьтәге кешеләр. Бу авыруга аеруча бирешүчләр төркеменә табиб балаларны һәм өлкән яшьтәге кешеләрне кертә. Туберкулезны һава тамчы юлы белән юктыру да хәлне катлауландыра. То есть от человека, кто болеет туберкулезом,
Ягъни кеше йөткергәндә, төшкергәндә, хәтта сөйләшкәндә микроб төкерек белән һавага чыга һәм шул һаваны сулаучы сәламәт кешенең тын юлларына үтеп керергә мөмкин, яки мәсәлән, бер үк савыт-саба сөлге белән кулланганда. Авыруны бары тик бер усул белән генә ачыкларга мөмкин. Хастаханәгә мөрәҗәгать итәргә, флюорография узарга, кан һәм какырык анализларын тапшырырга. Дәвалау белән сузарга ярамый, чөнки бу үлем очрагына китерергә мөмкин. Әгәр дә шик бар икән, шунда ук табибка мөрәҗәгать итү яхшырак. Бу мәкерле авыруны кисәтү өчен елга бер тапкыр табибка барып флюорография ясау да җитә. Татарстанда хәрбиләргә мылтык һәм сугыш кирәк-яракларын тапшыр акциясы старт ала. Имин күк өчен хәйрия фонды Росгвардия белән берлектә аны махсус хәрби операциядәгеләргә ярдәм йөзеннән үткәрәләр. Татарстанлылар сугышчыларга 985 ау мылтыгы тапшырган инде. Алар оптик җепселдәге дроннар белән көрәшүнең иң нәтиҗәле чараларының берсе. Автоматлардан аермалы буларак мылтыклар нәтиҗәлерәк бәреп төшерергә мөмкинлек бирә. Әлмәттә теләгән һәркем үз мылтыгын фронтка 26 мартта тапшыра алачак. Адрес һәм элемтә өчен телефон номеры экраннарыгызда күрсәтелгән. Благотворительный фонд замерный. Тыныч күк өчен хәйрия фонды Росгвардия белән берлектә Әлмәт халкын хәрбиләргә ау коралын тапшыру программасында катнашырга чакыра. Коралыңны тапшыр һәм кеше гомерен коткар. Үзе музей булдыра. Күп еллар элекеге Кузайкино мәктәбе директоры Николай Новиков укучылар кеше ватаннары тарихын дәрестән тыш өйрәнергә тиеш дигән карарга килә һәм авыл белән бәйле экспонатлар җыя. Безнең сюжет героена хәзер 80 яшь, әмма ул элеккечә үз эше белән янып яши. У нас февраль месяц был всегда месячник военно-патриотической работы. Каждый день какое-то мероприятие. Николай Новиков Кузайкино мәктәбе директоры булып эшләгән елларны җылы хисләр белән искә ала. Бу 32 ел. Һәм лаеклы ялга чыккач, ул музейны торгызу эше белән шөгыльләнә башлый. Я узнал, что музей... Мин музейның ташландык хәлдә булуын белдем һәм аны гомумән таратып бетерергә мөмкиннәрен. Мин киләчәк буыннарга саклап калу өчен музей белән шөгыльләнә башладым. Экспозиция тематик кабинетларга бүленгән. Берсендә авыл халкы файдаланган көнкүреш әйберләре, икенчесендә Бөек Ватан сугышы чоры экспонатлары һәм документлары. Барлыгы 6 зал. Был стенд сделан к 40-летию Победы. Вот здесь наверное, около 40 еще было живых. Музей мәктәп күп кешеле булганда һәм интернат форматында эшләгәндә барлыкка килгән. Башта бу зур булмаган бүлмә була, әмма елдан ел экспонатлар саны арта. Ә менә Кузайкино мәктәбендә укучылар саны кими. Хәзер музей бөтен икенче катны алып тора. В 86 году, когда я решил открыть музей, 86 елда беренче музейны җәй көне ачарга карар кылдым. Мин улымны алдым да, ул вакытта әле мәктәптә укыган иде. Без биредә яңа елан, иске елан, Кузайкино авылларын йөреп чыктык. Бөтен чормаларны карап чыктык, төрле борынга әйберләрне эзләдек. Ә хәзер булар барысы да тулыландырыла. Николай Новиковка 80 яшь, үзенең музее турында ул барысын да белә һәм үсеп килүче буын белән бик теләп уртаклаша. Хәзер мәктәптә 38 укучы гына бар. Алар музейга еш киләләр. Күчәргә 14 тонна урынына 40, димәк авыр йөк машиналары авырлык контролен узганда ким дигәндә 2 тапкырга артык йөкләнгәннәр. Моннан юллар җимерелә һәм җитди юл транспорт хәрәкәтләре килеп чыга. Авырлык контроле буенча чираттагы рейдка безнең төшерү төркеме дә чыкты. Йөк машиналары йөртүчеләрен тикшерү документлардан башлана. Алар белән Ространснадзор хезмәткәре таныша. Инде 2 ел оешма хезмәткәрләре авыр йөк машиналары өчен үлчәү контроле үткәрәләр. Ространснадзор осуществляет рейд по выявлению. Ространснадзор юл патруль хезмәте инспекторлары белән берлектә транспорт чараларының габарит параметрлары өлкәсендә административ хукук бозуларны ачыклау буенча рейдлар үткәрә. Хукук бозулар ачыкланганда транспорт чарасы хуҗасына 600 мең сумга кадәр штраф яный. Кагыйдә бозу очрагы бармы, юкмы икәнен ачыклау өчен йөк машинасы тәгәрмәчләре астына үлчәүләр урнаштыралар. Артык йөкләнгән машиналар аркасында юллар җимерелә. Аларны ремонтлау өчен ел саен дистәләгән миллион сум акча китә.
Яңа закон буенча хәзер яшер номерлар өчен машина йөртүче таныклыгыннан мәхрүм ителергә мөмкин һәм эшсез дә калырга. Зур йөк машиналарын йөртүчеләр апрель ахырына кадәр мәҗбүри ялга китәчәкләр. Бу еллык чара елның бу вакытында юллар аеруча туза. 1 по 30 апреля текущего года вводится временное... Агымдагы елның 1 апреленнән 30 апреленә кадәр йөкле яки йөксез транспорт чаралары хәрәкәтенә вакытлыча чикләүләр кертелә. Татарстан Республикасы территориясендә урнашкан региональ яки муниципаль әһәмияттәге юллар буенча йөрүчеләргә чикләү транспорт чараларының автомобиль юллары буйлап йөрү өчен транспорт чарасы күчәренә рөхсәт ителә торган йөкләнеш 6 тоннадан артып китүенә кагылачак. Әлмәттә 11 йортта 28 лифт алыштырылачак. Адреслар исемлеге хәзер экраннарыгызда. Яңалары искеләренең эксплуатация срогы чыккан урыннарда барлыкка киләчәк. Яңарту эшләре башланды инде. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән барлыгы 20 лифт яңартылачак. Тагын 8-ен капиталь ремонт буенча төбәк программасы кысаларында алыштырачаклар. Әлмәтле Россия төзелеш һәм торак коммуналь хуҗалык министрлыгының рәхмәт хатын алды. Ведомство Светсервис оешмасының машина йөртүчесе Рәис Минхаҗевның нәтиҗәле хезмәтен билгеләп үтте. Аның профессиональлеге аркасында 167 котельный үзлексез эшли. Алар районның социаль учрежденияларына җылылык бирәләр. Әлмәттә балалар һәм яшүсмерләр китабы атналыгына старт бирелде. Ул 30 мартка кадәр дәвам итәчәк. Бу көннәрдә Үзәк балалар китапханәсе башкала язучылары белән онлайн очрашулар оештыра. Җирле язучылар белән уку залында ук аралашырга була. Бәйрәм белән котлыйк. Шуннан да зур тантана бәйрәм. Ул инде безнең 22-сеннән башланып киткән иде һәм бүген дә дәвам итә. Тукай исемендәге балалар китапханәсендә балалар һәм яшүсмерләр китабы атналыгы ачылды. Бәйрәмгә башлангыч сыйныф укучылары һәм мәктәпкәчә яшьтәге балалар җыелды. Балалар белән очрашуга җирле язучы да килде. Раил Сабыр чыгышында китапның роле турында сөйләде. Шулай ук үзенең балалар өчен иҗат ителгән китабын чарада актив катнашучыларга бүләк итте. Балалар китабы атналыгы Әлмәттә генә узмый. Бу бөтен Россия акциясы. Ул Бөек Ватан сугышы елларында башлана. Аны беренче тапкыр 1943 елның 26 мартында Мәскәүдә Союзлар йортында үткәрәләр. Быел әлеге акцияга 82 ел. Китапхана хезмәткәрләре нәни кунакларга күңелләренә хуш килгән китап сайларга тәкъдим итә. Әгәр укырга теләмәсәләр, мастер-классларда катнашырга мөмкин яки кызыклы кешеләр белән аралашырга. На этой неделе у нас запланированы утром в 10:00. Бу атнада сәгать 10-да Петербург һәм Мәскәү язучылары белән көндәлек очрашулар планлаштырылган. Бу каникул атнасы балалар урамга чыгудан тыш безгә китапханәгә килеп вакытларын файдалы итеп үткәрә алалар. Очрашулар 30 мартка кадәр дәвам итәчәк, алар түләүсез нигездә уза. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.